Сәнәгать масштабында яшелчә үстерү белән шөгыльләнүчеләрнең мактанырлык уңышлары бар. Республика хуҗалыкларында хәзер яшелчәләрне җыю бара. Көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре республикада тагын бер атнадан 10 сентябрьдә башлана. Кырдагы башаклар Татарстанның алтын уңышы. Бу ел икмәккә бай. Нурлат һәм Әтнә районнарында урып җыю төгәлләнгән инде. Тагын күп кенә районнарда күрсәткечләр 99%-ка якынлашкан. Арский район самый крупный район в республике. Орча районы республикада иң зур район. 57 мең гектар чамасы бөртеклеләр. 85%-тан артыгы җыелган. 7 мең гектардан аз гына күбрәк бөртеклеләр кала. Һава торышы булса, урып җыюны 3 көн эчендә тамамларбыз дип ышанам. Кырларда игенчеләр хәзер тәүлек буе эшли. Икенче икмәк бәрәңгене җыюда башланды. 1 минутны да әрәм итмәс өчен аяз көннәрдә барлык техникада туп-туры басуга юл тота. Барлык яшелчәләр сугару астында: кәбестә, кишер һәм чөгендер. Вот такой вот в этом году у нас урожай. Орча районында гектардан уртача 500 центнерга якын уңыш җыялар. Сатучылар яңа уңышны көтә. Тулаем республика буенча яшелчәләр белән дә, бертөкле культуралар белән дә җитешсезлекләр юк. Картофель на площади 4700 гектаров. Бәрәңге 4700 гектар мәйданда. Яшелчәләр 2000 гектардан артык. Бу эш бүген үк планлы рәвештә башланган. Шулай ук республика урып җыюны төгәлләүгә таба бара. Бу Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институтының тәҗрибә кырлары. Нәкъ менә монда Надираның яңа сорты үсә. Тышкы кыяфәте белән ул башкалардан берни белән дә аерылмый. Әмма башакны кулга тотып аны усаң, шәмәхә бөртекләр күренә башлый. Нәкъ менә алар бу сортның файдалы һәм уникаль икәнлеген аңлата. Татарстанда шәмәхә бодайны галимнәр генә түгел, берничә район фермерлары да үстерә һәм алар арасында Рафис Аксаков та бар. Она довольно неприхотливая. Ул шактый талымсыз, яхшы уңыш бирә һәм корылыкка да түзем. Узган ел корылык булды һәм күп кенә культуралар зур уңыш бирмәде. Ә шәмәхә бодайдан 30 центнер уңыш җыйдык. Шул ук вакытта республикада оригиналь элиталы орлыклар чәчүлекләре авыл хуҗалыгы мәйданнарының 40%-ын алып тора. Республика нацелена на то, чтобы... Республика үз вакытында сорт яңартуга, яңа сортлар ясауда юнәлдерелгән. Әлбәттә, без бөртеклеләр потенциалы өстендә эшлибез. Бу яңа перспектив сортлар кертүгә китерә һәм тулаем алганда уңышны арттыра. Белгечләр быел Татарстанда икмәк уңышын 5 миллион тоннадан артык булыр дип фаразлый. Бәрәңге, кишер, чөгендер, суган, сарымсак һәм башка яшелчә, җиләк җимешләрдә җитәрлек була. Шулай ук беренче сатып алулар Агропромпаркта бакчачыларның Шимбә ярминкәсендә була. Продукция вам нравится? Да, конечно, безусловно. Чего вам нравится? То, что, во-первых, цены демократичны довольно, огромный выбор и свежие продукты. 10 сентябрьдән көзге ярминкәләр башлана һәм тиздән бөртеклеләрне җыюны, аннары көзге культуралар чәчүне төгәлләү көтелә. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Ринат Сахибгараев, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары.